Bismillahirrahmanirrahim. Менә без бүгенге көндә ислам динен кабул итүгә 1000 еллык исемдәге мәдрәсәдә, мәдрәсәнең инде быел Аллаһның рәхмәте белән аның 25 еллык туган көне, юбилее булырга җыена декабрь аенда. Менә шушының мәдрәсәнең тарихына килгән вакытыбызда да мин шуны әйтәсем килә. Безнең мәдрәсә үз вакытында ул Исхак әфәнде Лутфуллиннар һәм шул ук вакытта Габделхак хәзрәт Саматовлар Совет чорыннан күчеш булганда иң беренчеләрдән булып шушы мәдрәсәне оештырдылар һәм аны ачтылар. Менә мәдрәсә үзенең шушындый бер аеруча үзенчәлеге бар. Ул да булса безнең татар халкына якын булган, үзебезнең милли гореф-гадәтләребез белән шул ук вакытта әйтәсе килә, татар халкына хас булган юнәлешне алып барырга тырыша. Бигрәк тә мәдрәсәнең иң зур ягын бәяләгәндә ул да булса татар теленә һәм дә шул ук кием мәсьәләсе булсын, шул ук вакытта үзебезнең халкыбызны укытуга юнәлтү ягын инде күбрәк истә тотабыз. Менә сез инде үзегез күргәнсездер, безнең мәдрәсәбездә шәкертләр алар бер төсле кыяфәттә, шундый формадан йөриләр. Ничек кенә булмасын, безнең борынгы мәдрәсәләребезне дә алсак, ул Мухаммадия мәдрәсәсе булсын һәм башка мәдрәсәләрне алсак та, шәкертләребез алар бер төсле, бер кыяфәттә булганнар. Шул ук камзулларда йөргәннәр икән. Бу нәрсә өчен кирәк? Ул да булса шәкертне рамкада тотар өчен. Менә әгәр дә ул киеме бар икән, түбәтәе бар икән, ул һәр вакытта да үзен карарга һәм остазларга да дәрес бергәндә дә ул уңайлы шартлары бар аның, чөнки бер төстәге шәкертләр булгачтан, бер кыяфәттә булгачтан, алар белән эшләргә дә җиңелрәк була. Менә инде шуны да истә тотарга кирәк. Без бит инде совет чоры балалары үз вакытында мәктәпләрдә балаларга бер төсле форма кияргә кушалар иде. Ул бит инде былай алып кына түгел, шул тәртип булсын өчен борынгылардан килгән гадәтне истә тотып эшләнгән юнәлеш дип мин уйлыйм. Менә шул вакытта да баланың тышкы яктан ничек киенгәнен бирешеләре бәяләргә дә мөмкин. Мин инде аны әйтер идем, ул шулай ук укыту барышында да бераз гына уңайсызлыклар да тудырырга мөмкин. Менә безнең инде мәдрәсә бүгенге көндә ул 15 елдан артык шушындый киемнәр белән алып барабыз икән инде без. Аны инде мәдрәсә үз өстенә ала, шәкертләр килгәчтән үк беренче атнасында аларның инде размерларын алып, без махсус шушындый заказлар биреп инде аларны киемнәр тектерәбез. Ул беренчедән әхлак, әдәп темизге бүтән кеше бер теле тик киенеп йөрергә тиеш. Нишләп эшләр тиеш? Намаз укыганда да, дәресләрдә дә кеше бер-берсеннән аермасын өчен бер форма булырга тиеш. Без беренче курста инде форманы киябез. Форманың кию әһәмияте алдагы гыйлем алган шәкертләргә ошап каласың инде. Ошыйсың үзең бөтенебез дә бер үк формадан булырга тырышабыз намазларда, дәресләргә барганда үзебезнең шушы формадан киябез, үзебезгә ошый, чтоб үзебездә бер үк формада булсын өчен, тәртиптә булсын өчен шушыларны киябез формабызны. Бөтенебез бергә бер үк идән булыр өчен йөрибез.